TMTV. Сәлем. Мөмкинме сезнең янга утырырга? Официант. Шәй китерегез әле. Әйдәгез танышыйк. Сезнең исемегез ничек? Эй. İsimsiz xat keldi bik sыңары, исеміңні қойшаны юғалттым. Өмір бойы мен бүт өзімні сенің исім белән юаттым. Исемсіз xat, яшерен xat, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Ни шәһәрең, ни авылың хаттан, бәхет тулы өйең юк мәллә. Ялгышларны кичер шушы хакта, хатлар белән үзең килгәлә. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Синең ялгыш, минем ялгыш инде. Ерагайган безнең аралар, исемеңне жуйган хатларыңда икәү генә белгән яралар. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Ә минем сиңа бүләгем бар. Бир кулыңны. Рәхмәт, кадерлем. Син мине шундый иркәлисең. Салкын айтты бугай. Әйдә кайтыйк. Ярый, кадерлем. Исемсез